Порфирьевич. Мен бәләкәй сақтан шашка уйнайм. Миңа бик оҡшай шашка уйнарға. Мин бында кубок алырға килдем. Мен Губайдуллина Гөлсибәр Илшатовна. Мин шөғөлләнәм шашка 4 йыл. Мин азымда әйтте шашканы һәм уйнай башладым. Мин килдем бында еңер өсөн. Мен Фатхудинова Фаягуль Руслановна. Шашка уйнарға килдем. Без Баймакский районда 1-нче урын алдык. Мин Якупова Миша Миятовна. Мин шашкында ярыштарында катнашам була. Кубоктан алып булам. 1-нче урындан алам. Башлангыч класстан алып безнең укучылар, ошо укучылар шашка кружогында йөриләр һәм район кимәлендә Заурали безнең айрым Зауралидан ярыштар үтеп тора. Ошо укучылар безнең иңгүсләр инде. Бүгенге ярыш һәйбәт бара. Ынтылабыз алга. Шундый хәлләр. Безнең мәктәп электән урындар алып бара инде. Рәсәй кимәлендә авыл мәктәптәре арасында приз урыннары алганы бар. Үлгәч шулай. Һәм арткаланда ынтылабыз алга.